Безнең беренче тукталышыбыз Пермь краеның Чайковский шәһәрендә булды. Монда 7 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Нәкъ менә бүген Бөтендөнья татар конгрессы әгъзалары безнең милләттәшләребез белән очрашты. Милләт җыйны тарафыннан татарлар гамәл стратегиясе кабул ителде. Менә әлеге китапларны без аларны бүген сезгә шулай алып килдек. Халкыбызны саклау гына түгел инде әлбәттә, үстерү, камилләшү һәм яңа кимәлдә аның менә яңа глобализация шартларында әлеге гамәлгә ашыру юнәлешләрен билгеләргә тиешбез. Ул безнең көндәлек тормышта. Бу очрашу үзебезнең мондагы актуаль булган мәсьәләләрне күтәрү, бүгенге көндә нинди мәсьәләләргә игътибар итү һәм гомумән Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан нинди ярдәмгә мохтаҗсыз. Сезнең бүгенге көндә яшәешенә бу мәсьәләләргә аерым тукталып узасым килгән иде. Безнең бинабыз юк. Менә шундый итеп эшләр өчен минем музейлар үзе ясап җибәрәсем килә. Шунда кичкенә генә китапханә ясасым килә. Менә шул ясыйсыбыз килә инде. Менә шуларны оештырыр өчен безнең чыгымыбыз да юк. Аннары безнең нык уйнатыр өчен уен коралларыбыз да юк. Шул костюмнар турында, каядыр барырга булса инде транспорт турында мәсьәлә чыга. Вот, и кайда да булса, ниндидер эшләр эшләгәндә акча мәсьәләсендә сүз чыга инде. Шулай булса да, ничек булса да җиңеп чыгарга тырышабыз инде. Күп сораулар яңгырады. Шул минутта аларны чишү юлларын да эзләделәр. Чарада Чайковский шәһәр округы администрациясының ичке сәясәт һәм иҗтимагый куркынычсызлык идарәсе башлыгы Елена Брызгалова, Чайковский шәһәре дуслык милли мәдәният үзәге һәм Идел фольклор ансамбль әгъзалары да катнашты. Хөрмәтле безнең менә оешма әгъзалары, без сезгә Татарстаннан әдәби басмалар булсынмы, матур әдәбият булсынмы, уку-укыту комплектлары булсынмы, уен кораллары, милли костюмнар, барлык менә бу мәсьәләләр белән ярдәм итәргә әзер. Сезнең бары тик менә шушы яшь буын вәкилләрен, балаларыбызны җыеп, туплап, исемлекне безгә әгәр дә бирсәгез, без шәһәр башлыгына да аерым мөрәҗәгать белән чыгачакбыз. Балалар бакчасында һәм мәктәпләрдә татар төркемнәрен булдыру мәсьәләсен. Без алынабызмы бу эшкә? Елена Валентиновна поддерживает. Да. Здесь в первую очередь нам нужно решить нормативную базу. Җитәкчелек татар оешмалары вәкилләре белән аерым да очрашып фикер алышты. Ул вакытта тамашачылар Казан артистлары әзерләгән концерт шаһитлары булды. Без исә халык белән очрашып сөйләштек. Бик сөйнәм үзебезнең шушы мөселман булганыбыз. Аллага шөкер, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Намазга да бастык инде, Аллага шөкер. Вакытында җырладык, бейдек. Менә хәзер бер шигырь сөйләп күрсәтимме? Кояшым да борылган көнбатышка, кирәктер нәтиҗә ясарга. Яшылыклар яудыммы соң, үземнән соң истә калырга. Алдагы көннәребездә дә менә илләр җилләр тыныч булып, һәр чак телләребезне онытмыйчы, сабыйларыбызның үзебезнең телләребезне тәрбияләп алсак, Ходаем, я Рабби, амин, амин, амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Очрашуның тагын бер күркәм мизгеле. Чайковский шәһәренең дуслык иҗат коллективы җитәкчесе Миңне Кәүсәрия Нуруллинага мәдәниятне үстерүгә зур өлеш кертүе һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исемен бирү булды. Татар булып тудым, татар булып яшим. Мин татар дип тибә йөрәгем. Татарка дип көлгән динсезләргә башымны бер кайчан имәмен. Шушы телдә сөйлим, җырлар язам, шушы телдә сөйлим, горурланам. Татар телен саклап калу өчен җанымны да хәтта кызганам. Биек телем, биек Тукай теле, синең белән яшим, горурланам. Рәхмәт шушы зур бүләкләргә. Билгеле, әлеге очрашу менә шундый матур мизгелләр белән тамамлана, бүләкләү мизгелләре белән. Без дә үз чиратыбызда менә әлеге Кукмара табасын сезгә бүләк итеп бирергә телибез. Рәхим итеп алыгыз. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Пермь краеның Чайковский каласында 7 меңгә якын милләттәшебез гомер итә. Әлеге очрашуда билгеле сәбәпләр аркасында кеше саны бик аз иде. Ничек кенә булмасын, халкыбыз үз милләте белән горурланып гомер иткәнен күреп сөендек. Сезнең киләсегезне ишеткәч бик сөендек. Сезнең тапшыруларыгызны көтеп алабыз һәр чак. Төнлә уянсак та татарларның карыйбыз.
круглосуточно тынбы эшләп тора, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Алда әле тагын очрашулар булар. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Чайковский шәһәре, Пермь крае.